Ләйсән, менә бу Милләт үз хәзинәләре лагерының географиясы турында сөйләп әле. Кайсы яктан балалар күбрәк килә, кайсы яктан Безнең быел барлыгы әле Сменада 15 төбәк килер дип карала. Шул исәптән Казакъстан Республикасында алар 5-6 ел рәттән катнашып киләләр. Иң зур делегациялар алып килүче 2 төбәк, анда булса Әстерхан өлкәсе һәм Удмуртия Республикасы. Әстерханнан быел бала килә дип көтелә, Удмуртия Республикасының 3 шәһәреннән Ижау, Буазов, Можга шәһәрләреннән 35 бала килеп каралган. Әмма гомумән балалар ул лагердан нәрсә алып кайтып китәргә тиеш, нәрсәләр үзләштерергә тиеш? Безнең төп максат ул татар баласы үзенең баян чыгышын, үзенең теле, тарихы, дине, әдәбияты, культурасы белән кызыксынып китәргә тиеш. Шунда көндә балага татар телен өйрәтү бик авыр. Әмма ләкин без аны татар телен өйрәнергә, аның нечкәлекләрен, аның яңа формаларын өйрәнергә менә шундый оятка салып җибәрә алабыз. Һәм бу безгә алдагы елларда безнең кулдан килә торган эш. Әйткәнемчә, татар теле дәресләреннән кала безнең әле көн саен балалар һәркайсы үзенә аерым бер өлкәне сайлап була. Ул да булса татар халык ашлары, тарих, әдәбият, дин, диджейлык, фотография төшерү, кибәтләр һәм колфаклар чигү, һәм башкалар балалар әле Риода менә шундый мастер-классларда да үзен сынап карый алачак.